Шатланып сайлауларга бару безнең өчен зур бәхет. Шушы яшькә җитеп, үз аягың белән яңа сайлауларга, яңа кешеләрне депутат итеп сайлау безнең өчен киләчәктә өмет әле ул. Без аларга үзебезнең өметебезне баглыйбыз, яхшы эшләсеннәр, халык өчен кайгыртсыннар. Әлфия Кабировна, сайлаулар Олы Часырда ничек бара? Аллага шөкер, бик актив катнаша сайлаучыларыбыз. Менә бүгенге көнгә бу сәгатькә сәгать 10 безнең хәзер сәгать 9:31 30% китләрендә Аллага шөкер 152 сайлаучы булды. Барлыгы 493 сайлаучы безнең. Әле тагын көтәбез, Алла бирсә килерләр дип уйлыйбыз. Часыр жоғалып калмасын, Алла бирсә килерләр. Бүген бәйрәм, барыбыз да сайлауга килегез. Менә мин сайлауга килдем. Уңышлар телим. Үз бурычыгызны үтисез. Без бурычыбызны үтәбез. Сайлауларда һаман катнашабыз гаилә белән. Сез дә сайлауларга килегез.